Хәерле кич. Быел Татарстаннан Хаҗ сәфәренә 1800 кеше җыена. Иртәгә, ягъни 8 июнь көнне беренче 3 төркем юлга чыга. Форсаттан файдаланып, ислам дине нигезен тәшкил итүче 5 багананың берсе булган Хаҗ, аның фарызлыгы, тәртибе, кайбер үзенчәлекләре турында фикер алышырга булдык. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Ассаламу алейкум дип әйтсәк дөресрәк булыр. Менә калса бу очракта. Булай дип сөйләшәк инде, безнең тапшыруда кулланыла торган төймәләр бар. Бәхәсләшә торган тема түгел, ләкин бер-берегезгә өстәмәләр булырга мөмкин. Андый-мондый сүзегез булса, нәрсәдә булса өстәргә теләсәгез, төзәтеп җибәрергә теләсәгез, зәңгәр төймәгә басырсыз. Андый-мондый онытылып китеп сөйләшә башласак, кызылга басып бер-беребезне куркытмыйк инде бүген. Иң беренче чиратта Хаҗ турында сөйләшкәч, инде төркемнәр формалашкан, юлга кузгаларга торалар, Алла бирса, Хаҗга барып кайткан яки инде Хаҗга барам дип җыенып беткән кешегә аның турында сөйләүдән мәгънә юк. Безнең бүгенге әңгәмә җыенган, ничектер ниятләп йөргән, барым микән, мин аңа әле өлгереп беттем микән дигән кешеләргә һәм инде кызыксынучыларга күбрәк файдалы булсын иде дип фаразлап куйык үзебез. Шуңа, Рөстәм хәзрәт, иң беренче чиратта Хаҗ ул нинди гамәл, ни өчен бирелгән гамәл, ул аерым гыйбадәтме бер төрле, ул фарыз гына булып торамы, менә барып кайтырга кирәк, шул галочканы, шул ноктаны куярга кирәк дип әйтәләр монда. Нәрсәдән гыйбарәт ул? Аңа карашлар әлбәттә төрле бар, ләкин аның асылда динебездә бөтен тышкы гыйбадәтләр алар бишәү. Берсе булса иман китерү, аннан соң намаз, ураза булса, Хаҗ белән закат белән Хаҗ инде барлыгы бишәү булгач, Беренче, өчесе, ягъни менә иман китерү дигәндә инде ул акчага багланган әйбер түгел. Иман китерә алар кеше бай да, фәкыйрь дә, һәм намаз һәм ураза да шулай ук аларны һәр кеше эшли ала, намазын да укый ала, уразасын да тота ала. Ләкин соңгы икесе, закат төләү белән Хаҗ кылу, ул дөрестән дә хәлле кешеләрнең өлеше, хәллек булган кешегә генә. Ник дисәгез, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән Кәримдә кем Хаҗга бара алды шуңа гына дия. Мен инстата илейһи сабилен гарап шиткәндә инде асылда әйткәндә, ләкин аның мәгънәсе кем анда барга мөмкинлеге булды дигәнне аңлата. Шуңа күрә бу мөмкинлекне булдыру өстендә кешеләргә тиешме? Тиеш. Әлбәттә, анда Хаҗга барга кеше галочка өчен дип бару ихтимал, ләкин тәҗрибәдән чыгып караганда Хаҗга галочка өчен дип барса да, башка ният белән барса да, аннан барганнан соң үзгәрми калган кешене күргәнем юк дисәм хаталанмасмын. Һәрбер кешегә Хаҗ үзенчә тәэсир итә, һәрбер кеше үзенең теләгәнен таба анда, һәм әлбәттә алар бөтенесе уңай якка, тискәре якка түгел. Әгәр дә кеше иманлы булса, ягъни беренче эш өлешенең иң беренчесен үтәсә, иманы белән барса, ягъни теге атеист кеше барса, әлбәттә инде ул көлеп, мәсхәрәләп кенә бетергә ихтимал тиеш. Теге аңламаска мөмкин ахырына кадәр. Инде әгәр дә Аллаһ Тәгалә иман биргән икән, ул кеше бара да әлбәттә анда инде дөрестән дә рухияттан, мисал өчен күбесе әйтә, намаз укымасаң Хаҗ кылуда хикмәт юк дип әйтә. Алай дөрес түгел. Мин күп мисалларны беләм. Минемчә, безнең табибларда, аннан соң руководительләрдә, группаларның руководительләрдә бунда исбатларлар әйткән сүземне нәрсә, андый мисаллар да бар. Хаҗга барганчы намаз укымаган иде, ураза тотмаган иде. Хаҗга барып кайтканнан соң кеше тулысынча теге әйтә бит, 180 градус, 360 түгел, 180 градуска бурылган мисаллар күп. Рәхмәт. Зөлфат хәзрәт, инде төркемнәрнең берсенең җитәкчесе буларак сезгә сорау. Закат белән Хаҗ турында, ул финанска бәйле дип әйтә башлаганбыз икән, быел Хаҗга бару күп мөгәрәп төшәчәк. Әлбәттә, закат белән Хаҗ ул кешенең матди хәленә бәйле дип әйттек. Ләкин иң әввәл тәгаенлап бетерик, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Хаҗ сүрәсендә әйтә: "Син ди, эй Мөхәммәд, хәбәр бир Хаҗ хакында кешеләргә. Хәбәр бир. Кемнәр шушы Аллаһ Тәгаләнең чакыруын ишетеп җавап бирсәләр, Аллаһ Тәгалә аларга юлын ача." Бик күп төрле юллар бар. Иң беренче, ниятне дөрестләсәк, Аллаһ Тәгалә хәтта күпмедер кешеләр, менә без карасак, анда төрле юнәлешләр белән, кемдер
анда нинди дә булса конкурста откан, яки нинди дә башка юллар белән кемдер аңа спонсор, иганәче булып та ул бара. Чөнки ул күңелен ачты һәм Аллаһның чакыруына җавап бирде. Һәм шул ук вакытта инде әгәр дә кеше нисабы булса дип әйтәбез, закатын түли, һәм шул ук вакытта хаҗ гыйбадәте дә бар. Быелгы хаҗ бәясе ул 350 меңнән башланып китә. Ни өчен башланып китә? Ал юлларына Башланып бәйлеме? китә дигән сүзнең мәгънәсе, чөнки ул тора безнең нинди кеше юлны сайлый. Тик мәсәлән 90нчы елларның азагында безнең Казан калабыздан автобусларга төялеп баралар иде. 7 көнлек сәфәр. Һәм инде автобус белән барган очракта ул әлбәттә 300-га төшә. Һәм шул ук бар хәзер комбинированный дип атала торган өлеше. Ягъни ярты юлны самолет белән барып, ярты юлны анда автобус белән сәфәрне дәвам итү. Һәм шул ук вакытта шуннан шушы гостиницалар белән бәйле кемнедер Харам мәчетенә якынрак урнашасы килә. Һәм әлбәттә инде менә безнең Казан калабызның уртасында урнашкан гостиницалар, алар кыйбатрак бәя булган кебек, анда да шулай ук Харамга якынрак булган гостиницалар, алар кыйбатрак, аннан ерагайган сайын ул 300-рак. Шуннан әйтеп, шуның өчен төрле, ягъни Думырты хаҗ компаниясе һәрбер кешенең шушы хаҗ кылырга мөмкинчелеген булдырырга теләп, инде төрле турлар дип әйтгәндә, тур дип әйтү дөрестә булмаса, бәлкем төрле юнәлешләр әзерли. Ягъни иң кыйммәте аның якынча анда 800 меңгә барып җитсә, инде иң түбән өлеше 350. Һәр кеше үзенең мөмкинчелегенә карап. Мөмкинчелекләрнең физик якка, кагылышлысына килсәк, хаҗга бармаска дигән бер төрле шикләүләр бармы? Менә әгәр дә синең шундый чирләрең бар икән, син кала аласың. Яки бик теләсәң дә бармавың хәерле, табиб буларак практикадан эзләп әйтсәк. Безнең Думырты хаҗын договорында анда әйтелгән, безнең 5 пункттан тора, шушы пунктларны үтәргә кирәк, хаҗга бара алалмыйлар. Монда беренчесе булар теге инсулин зависимлар, сахарный диабетлар була инде. Икенчесе беременнар любой срокта. Өченчесе була психическое заболеваниялар була инде. Дүртенчесе була онкология. 3-нче һәм 4-нче степень, именно һәр 3-нче стандарттан инде искә килеш әйтермен. Ва шушы пунктлар безнең договорда бар. Шушы алар шушы договорга подпискалар, что алар шушы авыру белән авырмыйлар. Аннан соң инде шушы договор буенча без таләп итәбез хаҗилардан справка участковый врачтан, что ул хаҗга барырга сәләтле. Чөнки анда бит бик күп җиргә туры килә, анда эсселек, анда теге әйтик полноценный отдых, полноценный сон бетә бит инде. Зона комфорттан кичеп китә. Шуның өчен менә анда авырулар кичәя, хроник авырулар дип әйткәндә була. Үзләрен итеп карап хаҗга барганча врачка барып, врачларның тәкъдимнәрен үтәселәр әйбәт булыр иде. Ләкин хаҗилар белән бергә табиблар бара, медицина ярдәме күрсәтү мөмкинлеге бар. Менә шушы форсаттан мин әйтерим рәхмәт безнең Татарстан хөкүмәтенә, безне 20 елдан күбрәк тәэмин итә врачлар белән. Бик зур рәхмәт, теге аларга баш иябез. Бөтен дарулар белән тәэмин итә. Менә быел квота 1800 булгач, безнең 20 врач бара. Анда төрле специалистлар, төрле нидән теге әйткәндә инде медкомиссия дип әйткәндә була, бөтен специалистлар бара. Ул менә Россия күләмендә без шулай теге на высоте дип әйткәндә була. Безнең Кавказ дисеңме, бүтән регионнар дисеңме, моның хәтле врачлар юк. Бик врачларың да күп булу әйбәт, чөнки безнең дөресен әйткәндә практически теге Саудия клиникаларында больниклар калмый. Бөтенесен апатырга тырышабыз, менә бүтән регионнар булганда, анда операциялар була, һәм дә булса бүтән әйберләр безнең менә врачларның шушындый эшләвенә күрә, иншалла без исән-имин апатабыз хаҗиларның, шуның белән аерылып тора.
Быел да шулай тыныч кына барып кайтырга язсын. Хәерле итеп үткәргән насыйп итсен хаҗны. 1800 дип әйттек, бер яктан бик зур санда шикелле түгел, дөресен генә әйткәндә. Илмир хәзрәт, нәрсә белән бәйле икән бу 1800, бәлкем авыл җирендә күренә торгандыр, сизелә торгандыр. Менә күбесенчә шәһәрдән баралар, авылдан ул кадәр барырга атлыгып тормый дип әйтә алабыздыр бәлкем. Әлхәмдулилlah, Кукмара районында елга 4 мәртәбә якынча гомра хаҗы оештырыла. Һәм дә инде бер тапкыр зур хаҗ оештыра, шуларның бөтен группалары дагы Кукмара хаҗилар белән тула. Моны инде Радиф хәзрәт мөхтәсибез оештыра. Инде авыл имамы буларак үзебезнең авылга кайтсак, январь аенда гомра хаҗына 6 кеше барса, инде февраль аенда 11 кеше белән инде гомра хаҗы кылып кайттык. Әлхәмдулилlah, һәм дә инде зур хаҗга дагы 4-5 кеше авылдан әзерләнеп тора. Инде моның төп сәбәбе дип әйтәсем килә, әлхәмдулилlah, Кукмараның үзәгендә башлангыч һәм урта белем бирү мәдрәсәсе эшләп килә. Һәм дә инде менә авылларыбызга карасак тагын һәрбер мәчет каршында шушы ислам диненең нигезләрен өйрәтүче шушы мәдрәсәләр инде укулар оештырыла. Инде менә моның йогынтысы дагы инде безнең халыкка инде үтеп керә, һәм дә инде һәрберсе аның фазилатын аңлап, аның фарызлыгын аңлап, инде тырышалар шушы хаҗ кылырга иншалла. Яхшы, Илмир хәзрәт, гафу итегез, тиз генә рекламага бүленеп алабыз да, хаҗилар һәм хаҗ турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез, безнең белән калыгыз. Хәерле кич, Таяну нуктасы студиясында туры эфирда хаҗ сәфәре турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Иртәгә 8 июнь көнне Татарстаннан беренче хаҗилар инде юлга чыгачак. Шуңа форсаттан файдаланып, бу теманы да ачарга булдык төрле яктан. Илмир хәзрәт, сезнең белән бүленеп калган идек. Яше буенча карасак, хаҗилар ничә яшьтәге кешеләр икән? Менә мәдрәсәләр бар, сүздә юк, мөмкинлекләр тудырылган. Ләкин минем күз алдавым буенча алар күбесе менә пенсия яшендәге өлкәнрәк кешеләр кебек. Күбесенчә инде 40 яшьтән югарылар, һәм дә яшьләр дә бар, 23-тән дәген 25 яшьлекләр дә бар, 30 да бар. Инде күп өлеше инде 40 яшьтән югарылыклар инде хаҗ кылалар. Инде безнең Кукмара районының хисапласак инде. Монда Кукмараның үзеннән генәме, әллә менә районның авылларыннан җыелучылар да бармы? Кукмараның районнарының барча авылларыннан җыелып, шушы һәрбер группалар туплана. Миләүшә ханым, сезне инде быел айырып та әйтергә кирәк. Сез конкурста җиңеп, исеме ничек әле конкурсның? Нурлы Рамазан. Нурлы Рамазан конкурсында җиңеп чыгып, безнең инде мөфтидән бүләк буларак шушы хаҗ сәфәренә юллама алучы, ягъни сез бүләккә дип әйтик инде, бушлай аңлаешлы булсын өчен барып кайтасыз. Ниндирәк хисләр, ниндирәк уйлар дулкынланасызмы, әллә инде барып кайтканыгыз бар иде моңарчы? Әлхәмдулиллах, Раббил галәмин. Инде без хаҗга барып кайткан бар, зур хаҗга дагын, умра хаҗына дагын. Инде бу безнең Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән дини нәзарәте тарафыннан бирелгән бик зур бүләк булды. Инде минем үземнең уемда бар иде, Рамазан уразаны ничек итеп каршы алырга, ничек итеп авылны күркәмләргә һәм җәлеп итәргә дигән уйлар бар иде, һәм карасам шушы конкурста инде безгә этәргеч булды. Без инде бердән-бер шәхси йорт бизелгәнбез икән, безнең эшне күрделәр һәм безне югары бәяләделәр. Аллаһның рәхмәте булсын, һәм инде без бу эшне үзебез иншаллаһ киләсе елга инде дәвам итәргә, авылда зур конкурс башлап җибәргә дип ниятләп торабыз. Гафу итегез, әни өчен икенче тапкырда барырга булдыгыз. Менә бер тапкыр баргач, инде өстеңнән йөк төшкән бит инде, теге тиешлеген биткән булып тора бит инде. Бу менә үтәдең, бу гамәлне кылдың дип. Икенче тапкырын ничегрәк күз алдына китерәсез? Сагынып барасызмы сез? Менә хәзрәт Рөстәм хәзрәт әйтте бит, кеше 180 градуска үзгәрә дип. Шуның кебек инде ул. Анда баргач күңел нишкәрә, шунда кала, күңел сагынасың кайткач тагын. Анда барган саен барасы килә. Анда гел барган саен барасы килә. Кызык фикер. Барып карамаган булгач әйтеп булмый инде аны. Иншаллаһ сезгә дә насип булсын. Алла бирсә, табиблардан сорыйсы килә, менә төркем җитәкчеләре. Сез бит инде хәзер ничә тапкыр барып кайткан кешеләр. Аның һәрберсе хаҗ булып саналамы? Әллә сез инде җитәкчеләр булгач, эштә булгач алай? Беренчесе хаҗ, калган фарыз, калганнар нәфил, шәригатьтә шулай. Аха. Ләкин сез бүтән гамәлләрне үтәп кайтасыз инде табиб буларак барсагыз да. Һәм исәп ничәгә китте инде сезнең?
Алла кабул етсін. Bundan da dürüst cevap olmayındı. 10'den артык енді ол. 10'den артык. Әлбәттә. Яхшы. Безнең квоталар турында бераз гына сөйләшү булып алды. Татарстанга бүленгән квоталар бит инде бу 1800 дигән, аңлавымча. Алар ничегрәк бүленә? Бәлкем бездә менә ул 1800-гә без сыйышып бетмибездер. Теләүчеләр читтә кала торгандыр. Һәм мөмкинлекләрне бәлкем менә ярар мөфти хәзрәт Миләүшә ханымга бүләк иткән шундый мөмкинчелек. Бәлкем башкаларның да ниндидер социаль яктан шундый бушлай путевкаларга өмет итәргә мөмкинлекләре бардыр. Ну, квота дип сөйләшү, минемчә ул бик дөрес булып бетмәс. Монда бит инде һәрбер кешенең менә үзенең күңеленнән, йөрәк түреннән чыккан теләге булырга тиеш. Андый теләк булганда инде әлбәттә безнең Раббыбыз да юлын күрсәтә, һәм әлбәттә инде хөкүмәтебез дә ярдәм кулын суза. Монда менә безнең әйтергә кирәк, һәр елны хаҗга баручы кешеләр саны артканнан арта бара. Бу бер яшьләр саны менә 10 ел белән чагыштырганда хәзер арта бара һәм иң мөһиме менә шуны әйтергә кирәк, хаҗга әйтик, хаҗны күрергә, дөньяны күрергә баручылар түгел, ә менә хаҗга барып ислам диненең 5 баганасының берсен иман белән үтим дигән кешеләр саны әлбәттә арта бара. Ә менә инде квоталарга килгәндә шундый фикерне генә әйтеп китәсем килә, әлбәттә һәрбер регионның үзенең мөмкинлекләреннән чыгып, андый менә кешегә ярдәм йөзеннән шундый юнәлешләр бар. Ләкин монда әйтергә кирәк һәрбер кешегә түгел, ә мохтаҗ кешеләргә. Менә мисал китереп әйтәсем килә, безнең авылларда шундый кешеләр бар, гомер буе 60 яшькә кадәр мәчеттә эшләп, диндә булган кешеләр бар. Алар инде хаҗга барасылар килә, ләкин кызганычка каршы аларның мөмкинлекләре юк. Менә шундый кешеләргә әлбәттә инде менә шушындый юнәлештәге конкурслар булдырыла. Шул конкурсларда катнашып, аларга шушындый хаҗга барып кайтырга юнәлешләр була. Элек менә минем әйтәсем килә, электән битен җәяү барганнар, аннары ат белән барганнар, аннары автобус белән, хәзер инде самолет белән. Андый мөмкинлекләр менә хәзер әлбәттә бик күп. Шуңа күрә дә менә шушындый квота дигән әйбер саны ул елдан ел арта бара. Ләкин бу барып карап кайтау түгел, ә менә дингә күбрәк кеше кирсен өчен, аңласын өчен, аннан кайткач намазга бассын өчен, ураза тотсын өчен эшенә торган әйбер бу. Аның бүтән төрле берәр тәртибе юкмы? Менә ул берәр төрле конкурслардан, кызыксыну чараларыннан кала, ниндидер документлар җыеп, мин шуннан да мохтаҗ. Менә бу документлар җыю дигәннән бер фикерне генә әйтәсем килә, бүген әйтелмәде. Менә хаҗга барырга теләк белдергән кеше булырга мөмкин. Аның 500 мең акчасы да булырга мөмкин. Ләкин менә кайбер кешеләр билет алалар да, диния нәзарәте аша или башка шушы анда баргач нишләргә белмиләр. Анда баралар, менә ничек үзен тотырга белми, кая барырга белми. Шуңа күрә менә монда әйтәсем килә. Хаҗга барыр алдыннан кеше минемчә 1 ел алдан әзерләнергә тиеш. Сәламәтлек ягыннан әйтеп киттеләр, фикерләү ягыннан һәм әлбәттә инде кеше белән диния нәзарәте белән берлектә булып, менә барырга әзерләнергә тиеш. Андый вакытта инде хаҗ матуррак та була, и саваплырак та була. Дөресрәк мәгънәләрәк тә була. Миләүшә ханым, тиз генә сорап алыйм. Беренче тапкыр хаҗга барган вакытны хәтерлисездер, шәт. Күпме вакыт кирәк булды сезгә бөтен дугаларын, бөтен гыйбадәт тәртипләрен өйрәнеп бетү өчен? Ул 2016 ел иде. 2016 ел булгач инде без бит инде үзебездәге авылда укыту эшләрен алып барабыз. Безгә әзерләнергә күп вакыт кирәк булмады. Барбер та инде 1 аймы, ул бит инде айрым тәртибе айрым. 1 ай гына булмый инде ул. Күңелләр, хисләр белән ярты ел әзерләнәсең инде ул. Бөтенесен барлыйсың. Менә хәзрәтләргә рәхмәт инде. Мин үзем менә Мөхәммәдиядә укыдым. Нигә Зөлфәт хәзрәт минем остазым. Аллаһ рәхмәт илсен. Зөлфәт хәзрәт бер төрле әзерләү курслары хаҗи булып баргач бит инде ул дөрестән дә кесәңдә акчам булды да чыгып киттең түгел. Нәрсәләр ничек итеп әзерлисез һәм нәрсәләр белән юлга чыгалар? Әлбәттә, ул менә безнең инде группаларны формалаштыру, ул безнең якынча 3-4 ай алдан башланып китә. Җыелышлар үткәрелә һәм дә инде тәкъдимнәр ителә. Әйтик, мәсәлән, дөрес аяк киеме сайлау, дөрес иттереп үзеңне теге көнгә анда ничәдер километр йөрергә, һәр вакытта хәрәкәттә булырга, шул ук вакытта үзеңне физик яктан ныгытырга, шул ук вакытта безнең мәчетләр каршында хаҗ дәресләре дигән дәресләр алып барыла. Һәр кеше шунда катнашып, үзен хаҗга әзерләргә бурычлы. Әзерлексез барылса, ул әлбәттә ул дөрестән дә әйтелгәнчә, ул кеше ниндидер бер югалып калган кебек булачак.
Аңлауымча, хаҗиларның 5-тәре дип әйтим мен инде рюкзак. Нәрсәләр белән китәләр, нәрсә белән юлга чыгалар? Безнең Думарты хаҗ компаниясе һәрбер хаҗига бирә махсус шушы 5-тәр. Ул безнең аерылып тора. Ягъни, тик мәсәлән Мәккә безнең Харам мәчетендә анда үзендә 3 миллион кеше сыйса, әмма дә ләкин безнең шушы 5-тәрләр әллә каян күренеп тора һәм дә инде бер-беребезне таныйбыз. Югалмыйлар бу беренчедән. Һәм шул ук вакытта безнең хаҗиларыбыз өчен махсус әзерләнә ничек иттереп хаҗ кылу рәвешен күрсәтә торган юллама, күрсәтмә дип әйтикме, һәм шул ук вакытта дугалыклар рус телендә һәм татар телендә. Ул аларның һәр вакытта үзләре белән һәм инде шул ук вакытта безнең җитәкчеләр алар төп максаты хаҗига хаҗны дөрес иттереп һәм инде Аллаһ Тәгалә каршында кабул булырлык иттереп үткәрергә ярдәм итүчеләр. Рөстәм хәзрәт, кабаттан хаҗга бару дигәч, искә төшә минем никах яңарту ише, кызыклы әйберләр. Хаҗны боза торган берәр төрле гамәл булырга мөмкинме ул? Әлбәттә, хаҗны фарзы үтәмәсә яки анда шулай ваҗиблары бар инде аның, шабит аларның шуларның фарзны үтәмәсә, хаҗдан китми инде аның. Ләкин кайткач дип әйтәм, менә кайтканнан соң хаҗ бозылмый. Кеше хаҗның ихрамга кергәнче ниятен дөрес әйтеп, ихрамга кереп, монда менә берне шулай киңәш әйтәсем килә. Руководитель дигән кеше була инде һәр группаның. Руководитель группаны тыңлаган кешенең хаҗы кабул булуының теге мөмкинлеге, шансы бик күп карта, 99-га якыная. Нигезсез, руководитель тыңлаган өчен дә кабул булсын, хаҗы дип дуа кыласың аерманың өчен. Дөрестән эшләй. Беренчедән, икенчедән инде әлбәттә тыңлады икән, ул бөтен әйберләрен дөрес үти, ихрамга кергәннән алып, ихрамнан чыкканча кадәр бөтен әйберләрен үтә бара икән, аның өстеннән бөтен дөрес үтәгән дип санала. Әгәр дә кеше дырфаланып, баш-такланып, кеше бармаган урынга ереп, кысылып, шунда йөрсә, әлбәттә аның инде әҗри, әзәю ихтималы арта шулай ук. Нигезсез, менә руководитель кеше анда 49 кешене алып бара икән, бер руководитель, ул бик җиңел эш түгел. 49 кеше синең подчинениеңдә булганда, һәрберсе үзенә тарта башласа, җаның чыгалар белән булгалы инде bir-iki kişi bir gruppada җитә, бөтен башын катсын. Шуңа күрә киңәшем шул, руководитель тыңласа, фарзлар үтәлә автоматически, ул вакытта ихрамнан чыкканнан соң рәхәтләнеп, куана кайтып китә, бии кайтып. Аяк терәп мен хаҗи булдым дип. Да, әлбәттә. Бер генә минут вакыт калып бара, кыскача гына. Хай мин бара алмыйм икән инде. Сәламәтлек буенча барып чыкмый, мөмкинлегем юк, өйрәнеп бетерә алмыйм, хәтерем юк дип уйлаган кеше булырга мөмкин. Ул кемгәдер хаҗ сәфәрен үзе меценат буларак бүләк итә аламы? Һәм шуннан хаҗга барган савапны ала аламы? Өметләнә ала әле. Өметләнә ала. Андый тәртибе бар дип әйтик инде. Бар. Ул тәҗрибәдә бик каты куллана. Теге аны алар мактанмыйлар гына инде, ләкин андыйлар бар. Алар үзләре хаҗда булмаган кешеләр, ләкин кайберләре ел сайын бер шәрдә бар анда. Әнисе өчен, әбисе өчен, бабасы өчен хаҗны тапшыручылар бар. Үзем кыла алмыйм, тапшыры. Кыла әле әнием өчен дип әйтәләр. Ул мөмкин үтәүчесе үзенең хаҗын үтәгән булырга тиеш. Шунда гына бер ни бар анда нюанс. Ул кеше хаҗи инде бер тапкыр барып кайткан. Үзенең хаҗы үтәгән, потому что безнең көндә мәгълүм булса кешенең үтә алмый. Теге анда хөкемне теге әлбәттә галимнәр арасында ул мәсьәләдә фикерләр төрле булыр мөмкин, ләкин асылда теге хәерле үзенең хаҗда булган кеше булырга. Аңлашылды. Нәрсә генә булса да, нишкәлекләре күп, аларны бер тапшыруда гына сөйләп бетереп булмый, ләкин иң мөһиме, барырга мөмкинчелек булмаган вакытта да бу савапны алырга өмет дигән әйбер калдырылган. Һәм ислам дине шул ягы белән дә бик үзенчәлекле һәм аерылып тора, яхшы якка аерылып тора әлбәттә. Безнең хаҗиларыбызга, сәфәргә кузгалырга торучыларга бары тик хәерле сәфәрләр генә теләп калабыз. Амин.